Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы көн телибез. Бүген 25 февраль, пәнҗешәмбе. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Тарихи мәгълүматлар буенча, егерменче гасырда Буа төбәгендә Нургали Хәсән әл-Буави дигән бик танылган ишан, дин галиме була. Ул 33 ел Буа мәдрәсәсен җитәкли, күп кенә имамнарны, татар халкының күренекле шәхесләрен укытып, тәрбияләп чыгара. Хәерле көн, Татарстан тапшыруының бүгенге чыгарылышында без сезгә Замандаш циклыннан Нургали хәзрәт Хәсәнов турында фильм карарга тәкъдим итәбез. Әлеге фильм Буа якташлык җәмгыяте ярдәме белән төшерелде. Татар халкы талантларга бай. Танылган галимнәр, күренекле җитәкчеләр, дин әһелләре, җәмәгать эшлеклеләре, иганәче сәүдәгәрләр илебез, милләтебез үсешенә бәяләп бетергесез өлеш кертәләр. Гыйлем таратуда, рухи тәрбия бирүдә һәм милли гореф-гадәтләребезне саклап калуда дин галимнәре, ишан һәм имамнарның урыннары зур. Алар арасында танылган дин эшлеклесе, галим, мәгърифәтче Нургали Хәсәнов тә тарихта билгеле шәхес. Татар халкының мәшһүр дин галиме Нургали Хәсәнов 1852 елның 8 ноябрендә Хәзерге Апас районы Морзалар авылында дөньяга килә. Ул үзе бик затлы борынгы татар нәселеннән була. Аның бөтен бабалары морзалар булалар һәм хәтта ки Алтын Урдадагы Идегәй морзага барып тоташалар. Әтисе аның Хәсән ишан була. Шушы морзалар авылында 40 елга якын дин хезмәтендә күп кешеләргә файда китереп, дингә файда китереп хезмәт итә. Әнисе дә шулай ук шул замандагы зыялы морзалар нәселеннән бер ханым була. Язмышның сынавы белән инде Нургали Хәсәннең әтисе-әнисе бала чакта ук инде туганчы ук аерылышалар. Һәм Нургали хәзрәт әнисе, аның әти Әнисе, димәк, әби-бабасында инде тәрбияләнеп үсә. Нургали Хәсәновны алты яшендә Казандагы әнисенең абыйсы чакыруы белән Дүртенче Җәмигъ мәчетенең, хәзерге Зәңгәр мәчет мәдрәсәсенә, галим, шагыйрь Гаясетдин бине Хәбибуллага укырга бирәләр. Күп тә үтми, Нургалинең әнисе кияүгә чыгып, Казанга күчә. Ләкин аңа озак яшәргә насыйп булмый, ул вафат була. Нургали әнисе ягыннан әби-бабасы тәрбиясендә кала. Алар аның әхлаклы, белемле булуына зур игътибар бирәләр. Әмма озак та үтми, бер-бер артлы дөньядан китәләр. Кечкенә Нургали бик кыен хәлдә кала. Ул үзенең язмаларында яза, Минем шундый хәлем авырый, хәтта ки үзем әйттем, ди, әгәр дә Укымасам, гыйлемне алмасам, мин ач та калам, хәерче дә булам, димәк, беркем була алмыйм бу тормышта, файдасыз бер кеше булып калам дим инде. Шуңа күрә инде ул бик тырышып укый. Укыганда да иптәшләре шундый үзе кебек тырыш егетләр булалар. Мәдрәсә җитәкчесе, Нургалинең яраткан остазы Гаясетдин хәзрәт тә вафат булгач, аны әнисенең туганы Оренбургка Госман хәзрәт мәдрәсәсенә укырга җибәрә. Анда ул Галиәскар бинне Габдуллаһ остазда ике ел укый. Ахырда әтисе ярдәме белән ул укуын Казандагы атаклы һәм борынгы Апанай мәдрәсәсендә дәвам итә. Апанай мәдрәсәсе ул чорда иң танылган, шундый алдынгы мәдрәсә була. Анда 400 гә якын шәкерт укый, зур гыйлемнәр алалар. Бик күп булачак имамнар, дин әһелләре, галимнәр укый. Ул мәдрәсәнең укыту программасында да инде дини фәннәр бик күп була. Ул нигезләнгән була классик дини әдәбиятка, димәк, Коръәннән, хәдистән башлап һәм башка фикх буенча төрле ислам диненең юнәлешләре, тармаклары буенча китаплар була. Һәм укыту системасы да ул кадими система була инде. Һәм Нургали хәзрәт тә ул бөтен шул китапларны укып чыгып, ятлап диярлек инде күбесен штудир итеп, шулай истә калдыра. Унтугызынчы гасыр ахырына кадәр татарлар арасында Урта Азиянең Бохара, Сәмәркәнд, Хива шәһәрләрендәге дини үзәкләрдә белем алу бик дәрәҗәле санала. Анда күп кенә дини уку йортлары, китапханәләр урнашкан, дин галимнәре яши. Бохарада гыйлем алучылар халык арасында зур хөрмәткә ия була. Аларны дәмулла дип йөртәләр. Нургали дә әтисе Хәсән хәзрәттән, остазларыннан рөхсәт һәм хәер-догаларын алып, 1876 нчы елны 26 яшендә Бохараның танылган Мир Гарәп мәдрәсәсенә укырга китә. Шушы Мир Араб мәдрәсәсендә аңа җиде ел укырга туры килә. Бик күп китапларны күчереп язырга, аннан соң ятларга, аны тапшырырга остазларына, тагын китапханәләрдә гыйлемнәр тупларга аңа насыйп була. Һәм 1883 елны ул бөтен шушы баскычларны үтеп, мәдрәсәдә бирелгән бөтен нинди гыйлем алып була, шуларны алып, укуын тәмамлый һәм билгеләнгән бер көнне инде Үзе кебек шундый зур гыйлемнәр туплаган егетләр, галимнәр, Бохара галимнәре арасында имтихан бирә һәм Алла рәхмәте белән инде ул шушы имтиханнарны уңышлы уза һәм аңа шушы мөдәррис дәрәҗәсе бирелә. Нургали Хәсәновның мәдрәсәдә укулары бик уңышлы була. Уку йортын тәмамлаганнан соң өч ел укыта, тагын да өстәмә гыйлемләр ала һәм 1885 нче елда имтиханнарын кабат югары билгеләргә тапшырып, Бохарадагы Гатар мәдрәсәсендә җитәкче булып эшли башлый. 1886 нчы елны шул шәһәрдә яшәүче Халимә Ай Халиябанат Габдрахман кызына өйләнә. Әйтергә кирәк, Нургали Хәсәнов үзенең уку дәверендә күп дини фәннәрне, китапларны укытуга иҗаза-рөхсәтләр ала. Шулай ук суфичылык юлында да камилләшеп, ишан дәрәҗәсенә ирешә. Нургали Хәсән Бохарада эшләп, яшәп ятканда, әйбәт кенә урнашкан булганда, туган яклары белән ул бервакытта да элемтәсен өзми, һәрдаим хатлар йөреп тора инде, ул хәлләрен белеп тора. Һәм шундый аңа телеграмма килә, анда язылган була, Буа мәдрәсәсенең җитәкчесе, имамы, галим Абдулнасир хәзрәт Әминов вафат булган. Һәм без сезне шушы мәдрәсәгә җитәкче итеп чакырабыз дигән шундый телеграмма килә. Һәм ул инде күп уйлый, кайтыргамы, кайтмаскамы икән дип, һәм төшләр куеп, остазларыннан сорап инде, Ул карар кыла кайтырга туган якларына. Һәм шушы үзенең хатынын инде алып, андагы ул инде Буага килә. Аны бу вакытта ул килгән чакта инде Буа халкы аны чыгып каршы ала. Димәк, зур галим кайткан Бухарадан дип. Һәм инде аны шушы мәчеттә инде мәчет мәйданында халык Сайлый бер тавыштан имам итеп, мөдәррис итеп шушы Буа мәчетенә һәм мәдрәсәсенә. Нургали хәзрәт Хәсәнов үзенең эшчәнлегендә шактый күп дини вазыйфалар башкара. Мәчет имамы буларак җәмәгать намазларын җитәкли, гыйлем бирә, суфичылык юлында мөритләр тәрбияли, Авыру кешеләрне догалар укып өшкерә, халык чакыруы буенча өйләрдә никах, исем кушу, мәрхүмнәрне озату кебек төрле дини йолаларны үти, метрика китапларында мәхәлләдә яшәүчеләрнең гражданлык актларын теркәп бара, туу, үлү, гаилә хәле хакында белешмәләр бирә, бәхәсле мәсьәләләрне чишә, төшләр юрый. Буа шәһәре ахуны итеп билгеләнгәч, 1902 елдан дәүләт белән җирле мөселманнар арасында арадашчы вазыйфасын башкара һәм мөһим дини чараларны оештыра. Әйтергә кирәк, Нургали Хәсәнов төп вакытын Буа мәдрәсәсе шәкертләрен укыту һәм тәрбияләү эшенә багышлый. Он всегда находил э, время для того, чтобы лично э, вести те или иные э, дисциплины. В первую очередь это, конечно, фикх, это и логика, и арабский язык. То, что он знал безупречно, являлся признанным авторитетом. И он был строг, но вместе с тем требовал от своих шакирдов не только повиновения, а упорство в получении знаний. Вот он не терпел молодых людей, которые действительно не проявляли интерес к учебе. Нургали Хәсәнов үз гомерендә бик күп шәкертләр тәрбияли. Алар арасында 200 гә якын имам, ун ахун, сигез зур мәдрәсә җитәкчесе һәм бик күп санлы мөэзин, укытучылар Идел буеның төрле мәчет-мәхәлләләрендә хезмәт итәләр. Шулай ук татар халкының абруйлы шәхесләре дә була. Мәсәлән, тарихчы, күренекле җәмәгать һәм дин эшлеклесе, икенче чакырылыш Дәүләт Думасы депутаты Һади Атласи, күренекле дин эшлеклесе, икенче чакырылыш Дәүләт Думасы депутаты Габдулла Нәҗметдинов, язучы Зариф Бәшири, дин галиме, шагыйрь Мөхәммәт Садыйк Иманколый, күренекле дин эшлеклесе Камәрдин Салихов, язучы Гомәр Толымбай, Танылган педагог, тәрҗемәче, галим Бакый Халидов, журналист, күренекле җәмәгать дин эшлеклесе Фатыйх Мортазин, күренекле педагог, журналист, нәшир Шиһабетдин Әхмәров, прозаик, драматург Ярулла Вәлиев, танылган җәмәгать эшлеклесе, публицист Ибраһим Биккулов һәм башкалар. Дело в том, что это и системная работа, и любознательность, интеллект, и большой багаж знаний. Э, к нему можно по-разному а, относиться с точки зрения принадлежности к какому лагерю, но он, собственно, об этом и сам пишет в своих э, воспоминаниях, о том, что он во всем э, уважал умеренность, золотую середину. Поэтому он так и пишет о том, что если вначале мы все ратовали за академизм, но с приходом джадидизма нужно брать и его лучшие стороны. Но он очень, будучи мыслящим умным человеком, он видел рациональные стороны джадидизма, то есть это методика скоростная, обучение, это постижение светских наук. Э, в этом смысле его можно, конечно, поставить в один ряд э, с Галимджаном Баруди. Э, они оба имели целью воспитания конкурентоспособного мусульманина, который может выжить, сохранить свою идентичность и в то же время соответствовать реалиям бурно развивающейся капиталистической действительности нового времени. Э, в этом плане, конечно же, Нургали Буави, чье влияние распространялось на несколько уездов Казанской, а также на ряд уездов Сибирской губернии, внес огромный вклад э, в формирование национального самосознания татарского народа в начале 20 века. Нургали Хәсәнов үз чорындагы күпчелек татар дин әһелләренә хас булганча, консерватив, традицион карашлы галимнәрдән санала. Сәяси яктан ул ватанпәрвәр, дин, милләт үсешенә фидакарь хезмәттә булып, революцион тетрәнүләргә һәм фетнәләргә каршы була. Ул дәүләт хакимияте белән яхшы мөнәсәбәт корып, җирле мөселманнарның ихтыяҗларын чишүдә зур хикмәт белән уңышлы эш алып бара. Мөмкинлеге булган кадәр дини, милли хокукларны яклап, иҗтимагый тормышта актив катнаша. Бу аның гаделсез законнар кабул итүгә каршы халык арасында петицияләр язуны оештыру мисалында ачык күренә. Шушы үзенең мәдрәсәсендә инде Буа өязенең ахуны Абдулсамат Шаһидуллин белән бергә алар җыялар Буа өязендәге дин әһелләрен, танылган кешеләрне һәм алар инде язалар дәүләткә петиция, что телибез, менә без Буа өязе мөселманнары телибез татарларга рөхсәт бирелде газета, журналлар чыгарырга, дәүләт эшендә эшләргә рөхсәт бирелде, динне иркен рәвештә тотырга бирелде рөхсәт. Һәм башка шундый рәвештә петицияләр язып инде үз фикерләрен дәүләткә җиткезәләр инде. Нургали Хәсәнов татар халкының шактый зыялылары белән якыннан аралаша. Шулар арасыннан мәшһүр галим Шиһабетдин Мәрҗани белән дус була. Яшь аермасы зур булуга карамастан, аларны күп нәрсә берләштерә. Беренчедән инде Алар икесе дә Бухара мәдрәсәсендә укыган булалар, шул Мирарабта. Шулай ук икесе дә китаплар язган, гыйлем өлкәсендә кайнаган дин әһелләре булалар. Һәм өченчедән, ну, аларның уртак фикерләре шактый була инде бу юнәлештә, гыйльми яктан бүленешләре, бәйләнешләре була. Өченчедән инде алар шушы хатыннар аша, димәк, баҗайлар булалар, ягъни туганнар булып чыгалар. Һәм Нургали хәзрәт аның белән һәрдаим күрешеп тора. Казанга килгән саен ул аңа керә торган була инде кунакка. Һәм баштарак ул кайбер аның фикерләрен тәнкыйтьли, хәтта ки шушындый бер язучы була, Акмулла дигән Шагыйрь ул шушы аның тәнкыйтенә каршы шигырь дә яза, тәнкыйтьләмә Мәрҗани дип, ул галим бит дип. Әмма Нургали хәзрәт аның бик галим буларак хөрмәт итә, якын итә. 1906 нчы елның җәендә Нургали Хәсәнов хаҗ сәфәренә чыгып китә. Аның бу дәвамлы сәфәре ул чорның күренекле дин галимнәре, суфи ишаннары, сәясәтчеләр белән очрашуларга, аралашуларга бай була. Мәскәү, Петербург, Бахчасарай, Одесса, Истанбул, Бурса, Родос, Дәмәшк, Бәйрут, Мәдинә, Мәккә һәм башка шәһәрләрдә булып, күп тарихи урыннарны күрә, гыйбадәтләр кыла. Истанбулда ул Госманлы империясе җитәкчесе, мөселманнарның танылган хәлифе Солтан Габделхәмид Икенче белән очрашуга лаек була. Абделхәмид Икенче Осман империясендә иң көчле соңгы җитәкчеләреннән була. Ул бәйсез сәясәт алып бара. Һәм шушы кызыклы шәхес белән Нургали Хәсәнгә очрашу насыйп була. Аларның күрешүе бик кызыклы була. Абделхамид икенче солтан аны бик нык ошата һәм ул аңа әйтә, әйтә, Стамбулда кал ди. Рамазан аен үзенең патша сараенда, Топкапы сараенда үткәрттерә. Һәм алар бергә ну, даим күрешәләр инде, сөйләшәләр. Абделхамид икенче аны бик нык хөрмәт итә, гыйльмен, аның шундый тырышлыгын, яхшы якларын. Нургали Хәсәновка үз гомерендә бик күп сынаулар аша үтергә туры килә. Ике улы Гаясетдин һәм Ибраһимнан кала, аның төрле яшьтәге күпсанлы балалары вафат була. Икенче хатыны Бибихәҗәр дә вакытсыз дөньядан китә. Халык арасында зур дәрәҗәгә ия булганлыктан, аңардан көнләшүчеләр һәм аны дошман күрүчеләр була. Алар аңа төрле гаепләр тагып, мөфти, губернатор, Һәм патша Николай Икенче исеменә шикаять һәм донослар язалар, ялган сүзләре тараталар. Барлык сынауларны Нургали хәзрәт Аллаһның рәхмәте дип кабул итеп, ул кешеләргә зыян итмичә, сабырлык белән үз эшләрен алга таба дәвам итә. Нәтиҗәдә барлык күпсанлы тикшерүләр, полиция тарафыннан тентүләр аның гаепсез булуын күрсәтә һәм тагын да дәрәҗәсе артуга китерә. Нургали Хәсәнов гомеренең соңгы еллары илдә булган зур үзгәрешләр, тетрәнүләр чорына туры килә. Беренче бөтендөнья сугышы, 1917 елда патша хакимиятенең бәреп төшерелүе һәм вакытлы хөкүмәт урнаштырылуы, большевиклар властька килүе, канкойгыч гражданнар сугышы, ниһаять, Буа шәһәренең я аклар, я кызыллар кулына күчүе, халыкны тентүләр, талаулар һәм ачлык афәте. Бу хәлләрнең барысын да Нургали хәзрәт Хәсәнов үз йөрәге аша кичерә. Каты авырудан соң, 1919 елның 19 маенда, 67 яшендә аның гомере өзелә. Татарның танылган дин галимен соңгы юлга озатырга Сембер, Буа, Тәтеш өязләре авылларыннан бик күп халык җыела. Ул Буа шәһәренең татар зиратында иң хөрмәтле кешеләр янәшәсенә җирләнә. Аның изге эшләрен уллары һәм күп санлы шәкертләре дәвам итә. Его место действительно очень достойное, одно выдающееся. Э, и, мне кажется, об этом свидетельствуют не только его поступки и дела. Казалось бы, что там в маленьком городке проработать, да, учителем, педагогом, директором школы. Нет, э, это формирование э, особой атмосферы, духовной атмосферы. Это атмосфера в тех особых условиях, когда вокруг не было шансов для детей мусульман, кроме как пойти э, через э, русско-татарские школы, классы. Эм, других возможностей не было поднять свой уровень. Он же, используя, э, казалось бы, ограниченные возможности мусульманского схоластического медресе, давал шанс молодым людям стать духовной элитой, национальной интеллигенцией. В этом его основная Бу тормышта һәрберебез үзенең тарихын яза. 2021 елның 25 феврале һәрбарчагызның тормыш китабында матур вакыйгалар белән истә калсын.